Чираттагы кытлау сәламебез Олы Труев авылына аша. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Абдрахимов Ильяс Ибрагим улы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән ихластан яраткан тормыш иптәше Халимә Харисовна, кызы Галия, кияве Динар, уллары Илнур һәм Илдар, кодалары Хамза абый һәм Разия апа котлылар. Кадерле, яраткан кешебезнең гаиләдә бүген бик матур туган көне. Безнең өчен ул чын гаилә башлыгы. Аның һәр сүзе, һәр эше дә бик мөһим булып өстен яши. Ул үзе дә бик гадел. Барыбызга карата да мәрхәмәтле булып, чын ир булып яши ала. Газиз ирем, рәхмәт сиңа. Гомердә дә гаиләңне ким-хур итмичә яшәткәнең өчен. Мине бәхетле хатын ясаганың өчен. Балаларыңны якын итеп үстергәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Мин сине олылап, хөрмәт итеп, нык яратам. Һәм бу сөюемнең гомерлек булуына ышанам. Раббым, канатларыбызны мәңге парлы кылсын. Тормышта иптәш сайлапмын, 2 бишлегә лайык. Буе зифа, йөзе күркәм, акылы, хылкы аек. Рәхмәт әйтеп, бәхет телим, тигез гомер итиек. Икәү бергә алтын, бриллиант туйга барып җитиек. Сөекле әткәебез, без сине шул кадәр көчле яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Тылсымлы балачагыбыз өчен мең рәхмәт сиңа. Киләчәктә сөекле әнкәебез белән бергә яратышып яшәгез. Әтиебез асыл кеше. Аңа карап сокланам. Исән-имин булуына шиксез Раббым шатланам. Бүген котлап туган көндә теләкләрне телибез. Синнән дә юк кадерлерәк безгә кешеләр дибез. Алтындай якыныбыз матур теләкләр алды. Безнең йөрәкләрдә әткәй иң якын булып калды. Кадерле кодабыз, без дә бар теләкләргә кушылып, сиңа гаиләдә иминлек, эшеңдә уңышлар телибез. Сөекле кешеләреңә карата мәрхәмәтле булып, алда да яшә. Үз балаларыңны бик лаеклы килеш тәрбияләп, кодагыебыз белән асыл гомер юлы узасыз. Бәхетле булыгыз алда да. Котлы булсын кода туган көнең. Теләкләрне бездән кабул ит. Бар туганнар, якыннарың белән 100 яшеңә кадәр барып җит. Хөрмәтле Ильяс Ибрагимович, бар теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылып, бүләккә җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Uşağın etkey soklıysan künde, uçlarına bizni salıp jılıptın sol küntünde. Etkey bağırım kullarına sıypap nazla bu bemiz. Uzun ömür ak bəxtlər sina xamman teler biz. Uzun ömür ak bəxtlər sina xamman teler biz. Kullarından bel bu Turmuşunun küp sirlerin, şul kulları süyüp